Алар икесе дә бер яшьтә, шушы авылда туып, уйнап, кечкенәдән хезмәт куеп үскәннәр. Башка егетләрне якын китермәгән Суфия апаның күңеленә юлны Мәҗит абый гына таба алган. Без икебездәге шушы авыл Кибәче авылыннан минем бу моның янына әле менәргә ул вакытта исәбем юк иде, күрше җегете узата менгән дәген, күрше җегете миңа сөйли инде, "Вай шушай ди менгән идем" ди. Күпче ди, мине ди якын китермәде ди, кыргый ди, теге ди, бу ди инде бу кадәр. Мин ул шулай дигәчтен тукталым әйтәм, ул нинди кыргый нәрсә икән соң андый дип әйтеп, мин дә затып карыйм әле дидем. Үземнең башка шундый план килде хәзер. Менеп киттем. Худай рәхмәте, миңа кыргыйланмады бит бу. Мәҗит абый армияга яшьтәшләреннән бик соңарып китә. Бу гаилә хәле һәм башка мәсьәләләр белән бәйле. Аңарча җиң сызганып эшли, төрле һөнәрләргә өйрәнә, үй салып әнисе белән башка чыгалар. 5 елдан соң киттем мин армиягә. Хәзер шуннан соң әни монда өйдә авыртып калды. Монда әнинең артыннан йөреп, теге военкоматка барып инде, мин монда абый хат яза, ул башка чыккан инде. Әни шушай кат авырта дип әйтеп инде. Ну авыртса да нишәтә мин бит тегенә кайтып ишканып булмый хәзер. Хәзер военкоматтан йөреп, абый дагын, аннан соң шушы Аглам җанабый дигән безнең күрше, ул шилпа председателе булып эшләде. Соңгы вакытта ул автобуста эшләде. Хәзер абый әйтә икән, әни авырта, шушылай булай. Синең анаң бармыни? Нишләп анаң әле синең аның малаемыни? Алай булгач, давай өйеңә алып кайт та кара диләр икән абыйга. Абыйның авызын тиз япканнар. Аглам җанабый сөйләшеп, мине военкоматтан, нидән хәзер армиядан кайтардылар, дип чакыртып, мин монда кайтып, туган тумачылар мин уга барып әйтәләр, анаң авырта бит, давай улым өйлән. Моңа хәзер мин бит җалынырга кирәк, давай өйлән. Кияүгә чык. Әйе, шушылай иттереп 3 көн узаттым да кайткачтан, 3 көннән соң өйдәгеләргә беркемгә бер сүз әйтмичә, мин моны җитәкләп алып чыгып киттем, кич белән, төнне белән. Шулай кавышканнан соң 56 ел парлы гомер сизелмәй үтеп киткән. Яратышып яшәгәндә тормыш авырлыгын, ваклыгын да җиңеп була. Моның шулай икәнлеген Шариповлар яхшы аңлый. 3 кыз һәм 4нчегә бер малай алып кайтканнар. Радик хәзер гаиләсе белән төп нигездә яши. Мәҗит абый гомер буе колхозда техника иярли. Суфия апа төрле эштә хезмәт куйган. Алар хәзер дә бер-берсен кавышканда ярата. Йөргәчтән ничек булса да барасы бит инде яраттан мине нишеп яратмаска, яратмаслык түгел ул. Иң беренче бер цилиндрлы 4 такытлы дип атала инде ул. Шундый ДТ-20 дигән тракторга утырдым мин иң беренче. 61 елны утырдым мин аңа, 65 елны армиягә киткәнче 5 ел эшләдем мин анда. Анда эшләгәндә мин каскилка белән борчак чаптым. Борчак җыйдым. Әле нитсәң, мин менә бу Саба районында борчак чабу ул вакытта кул белән ие. Мин каскилка белән борчак чапканны күрсәтергә бөтен Саба районының директорын, председателен, главный агрономын и анда главный инженерларын җыеп бер басуга мин борчак чапканны күрсәтергә 100 кеше җыелды монда. Семинар бу. Монсы шушылай булды. Ул вакытта кул белән чабу бит инде борчакны. Яңадан грабеле бирделәр шушы бакуслый торган инде, шушы ук тракторга. Борчак бакуслап карарга куштылар миңа. Хәзер мин борчак бакуслап карыйлар, таптар дип курыкканнар, минем грабеле борчакны таптамый, борчакны ярмый. Шуның хәтле ошады монда директор ул вакытта Саветов Равил Ибрагимович дигән кешегә, улдан килде, Хайдаров дигән кеше килде, главный агроном. Бик ошаттылар, хәзер миңа давай борчакны көн-төн җыярга миңа. Нигә бригадирга әйтәләр инде. Син давай үзең булса да моның урынына бер сменага эшлә, теге круглый сутки эшли алмый бит инде. Ярар үзем сөйләшәм минең белән, кына метраган малай түгел ул ди, тыңнар диде. Мин хәзер бер үзем генә суткысы белән борчак җыям. Үрнәк булганы өчен 1975 елда өр-яңа К-700 тракторы бирәләр. Ул вакытта алар районда юк дәрәҗәсендә булган. Шул техника белән Мәҗит абый лаеклы ялга чыкканчы 25 ел эшли. Хәзер алар авылның иң бәхетле карт белән карчыгы. Ул Радик белән килене Гөлгенә дә 3 кыздан соң бер малай алып кайткан. Шушы авылда эшлиләр, башкалар сокланырлык итеп яшиләр. Әти инде ул безнең өчен зур трек инде хәзерге вакытта да ул нәрсә әйтсә шуны эшләп, әти белән киңәшләшеп,
Шулай итеп, нитешле инде эшләрне күп советларны әти бирә инде. Әти белән киңәшләшмичә күп эшкә әти өйрәтә, Аллага шөкер, балта тотсак та техникасы бүтәненә дә әти инде. Әти советын бирә. Без эшлибез киреңгенә. Бу йортка килгәндә инде мин үземнең төп йортка килгәнемне белеп килдем инде. Белсәм дәген иремне менә әти биянинең малайларын жаратканга күрә килдем. Хәзерге көндә бик рәхәтләнеп, матур итеп яшәп ятабыз. Әби белән бабайны бик яратабыз. Бәләкәйдән алар безнең белән инде. Балаларга ул әби белән бабай бик терәй инде. Бик якын күрәбез без аларны. Шул бик bütün эшкә дә өйрәттеләр, Аллага шөкер. Бәләкәй чакта да бер нәрсә без уенчыгыз ватыла икән, бабайга йөгердек. Бабайның bütün әйберләрен рәтләп бирде, Аллага шөкер. Әби белән шул ашарга пешерә өйрәндек инде. Бергә пешерә идек, әтидән эшкә кайтышына да. Шул рәхмәт инде аларга, барысына да өйрәттеләр безне. Шәриповларның бергә уздырган 56 ел гомерендә төрлесе булган. Шатлыгы да, кайгысы да, авырлыклары да, бәйрәмнәре дә. Булар барысы да узган, онытылган. Ә менә мәхәббәт һәм хөрмәт әлегәчә сакланган. Бик яратышып яшәдек, Аллага шөкер. Ничә ел йөргәч инде, ул армияда мине калдырып киткәч, мин аңа тагын нәрсә дип әйтәм инде. Аллага шөкер, мин аны әйбәт кенә көтеп алдым армиядан тагын. Кайткач та Аллага шөкер, бик әйбәт кенә яшәп ятабыз. Аллага шөкер. Киленебез дә бик әйбәт булды, күршедә генә булды. Кудагыйлар шунда күршедә генә була бит инде. Аллага шөкер, бик әйбәт яшибез. Эш, гаилә, балалар үстерү, оныклар сөю куанычлары белән гомер узуында сизмисең. Яр чакта гомер ничек тә үтә, ә олыгайган көнеңдә бер-береңә терәк һәм кирәк булуыңны аңлыйсың. Мәҗит абыйның кулыннан килмәгән эш юк. Шын ир-егетләргә хас 70 төрле һөнәрнең барысын да белә. Иң игътибарга лаеклысы ул ясаган тәрәзә рамнары, йөзлекләр, гармунда уйнап җырлау, моңлану да гаиләнең күркәм гадәте. Намуслы тормышларын туган җирләренә багышлаган мактауга лаеклы кешеләр алар. Киләчәктә дә пар канатлары кайрылмасын. Парлы гомер, ямьле гомер бит ул.